Müslümde elen indi usta kişiler var. Şularның birsi Müslüm avылында гомер кечирүче Җәмил абый Вилданов. Ихатадагы һәр нәрсәгә аның кулы тигән. Менә бу таганнарны да Җәмил абый үз куллары белән ясаган. Озак еллар район газ эксплуатация хезмәтендә эшләүче Җәмил абыйның куллары алтыннан диярсең. Пөхтәлек бөркелгән ишек алдында һәр нәрсәнең үз урыны бар. Бала чактан килә инде бу шөгыльләр менә инде. Анда барсы да шул әнкәйдән дигәндә, әнкәйнең тәрбиясе, сабырлыгы инде әткәй инде безгә стакыллык кеше. Ул туры инде шул техника белән колхозда ниндидер нәрсәләр уйлап чыгару өстендә дигәндә эшләде инде. Аннан соң инде мин шунда эшләп йөргәч, колхозда инде уны бетергәч, армиягә барып кайтачак байтак кына шунда эшләп йөргәндә инде. Шунда техникалар да сабып инде, мопед моторыннан, шунда анан пускачтан, шунда зит моторларыннан төрле шунда ясаштырган булды инде. Ират кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип юкка гына әйтмиләрдер. Тимердән әйберләр ясау белән кечкенәдән шөгыльләнә райондашыбыз. Соңгы елларда Җәмил абый шәхси хуҗалыкта кулланылучы техникалар ясауга өстенлек бирә башлаган. Узган ел җир сөрү һәм җир тырмалау агрегатлары, мототехника, мини-трактор ясаган. Мотоблок чыкты бит инде инде. Ул безнең якка соңрак килде мотоблоклар. Bundan sonra yine motoblok bilen ne bulmayı, motoblokun şirket parasında bakışlarını bilgeçe, действительно bilgeçe indi ol. Bundan sonra yaş bargan selametlik de var aslında, uzun sete başlıyor. Bundan sonra mete tutale, bir teknik iş yapıra gerek aldı. Uzundan ilerini jip, bütün mazgada degende bakmayın, uylatıp, şöyle yasap karadı bindi. Кулы эш белгәч, әллә нәрсәләр ясарга сәләтле Җәмил абый. Менә бу үзенчәлекле урындыкны ул машина детальләреннән җыеп куйган. Bu urundukla ben uzun boylap taptım. Bu jengil maşinadan pırjınaları uralıp jireydi. Malaylardan kalgan şu diskini kistim de ekirengine bilen de oyağım kuyatırgan jeri varamos bitsen. Orqa tarafı var ya, ondan alıp attım. Oturasın da şu uylanıp oturasın. Tağın irtege nerse yasarga miken dip. Җәмил абый районның газ хезмәте идарәсендә авария хезмәте машинасын йөртә. Оешмада да үз кеше ул. 300 елдан артык эшләү дәверендә кемнәр генә аңа ярдәм сорап мөрәҗәгать итмәгәндер. Onun indi neyin zapyaslarında metalon arasında alasın indi. Devitel indi ol şallara barasın satılarlara alay bir kıymet tugul. Үзеңгән инде нидә кирәк, мощностьта шундый тап була инде. Җәмил абый бу җәйгә яңа төр техника ясарга планлаштыра. Кирәкле деталь һәм запас частьләрне ул кибетләрдән дә сатып ала, заказ белән дә кайтарта. Шулай инде, кулы эш белгәннәр таулар күчерә ала. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.